Кар инде бетте диярлек, жылы яктан кушлар кайта, кояш та хәзер ешрак чыга. Аңа кушылып кешеләр елмая, үзләре җиңелчә киенәләр, кыскасы Татарстанда яз хакимлек итә. Быел ул аеруча иртәрәк килде дияргә була. Моның әлбәттә уңай яклары да һәм тискәреләре дә бар. Һава торышына турыдан-туры бәйле булган тармак авыл хуҗалыгы. Арчаның Кырлай агрофермасы кырлары бу. Агроном уҗымнарның торышын тикшерә. Кар катламы хәзер 47 сантиметр икән. Бу бик яхшы күренеш диләр. Иң мөһиме, салкынайтып җибәрмәсен. Агроном өчен дым булса, уңыш була дигән сүз инде ул. Шулай иртә килүе безнең өчен, уҗымнар өчен бик файдалы. Менә шу узакка сузылмавы гына кирәк инде. Менә бу эри башлаган карның уҗымнар өстеннән тизрәк бетүе кирәк. Техниканы да әзерлиләр. Көннәр җылы торса, апрель башында басуга да чыгарга мөмкин безди авыл хезмәтчәннәре. Техниканы дагын алдан әзерләп куеп, кешеләрне дә алдан барлап, безгә алдан аяк киенеп куйырга кирәк инде, моңа әзер булырга кирәк дип әйтергә кирәк. Арчада уже зур юлларда уже карда калмады. Кырлардагы әзегенә бераз гына карда калды. Ну, яз иртә килә. Язның үз вакытында килде дип уйлыйм быел. Иртәдә килгән шикелле түгел, соңда килгән кебек түгел. Язны барыбыз да көтәбез. Чыпчыклар җырлыйлар һәм бик матур урамда. Кемдер сизә, кемдер әлегә юк. Термометр күрсәткечләре берничә көн рәттән 0-дан югарырак булса гына, яз җитте дип әйтергә була ди галимнәр. Быел яз чыннан да иртәләде, әмма тарихта җылы көннәрнең моннан да тизрәк җиткәне булган. Мисал өчен 1990 елның 25 февралендә инде яз булган. 2020 елда март уртасында тал пси ачылган. Ландышлар чәчәк аткан иде. Весна ожидаемо приходит в Казань дней на 10 раньше. Казанга яз 10 көнгә иртәрәк килә. Соңгы берничә төндә һава температурасы түбән булды, көндез җылытты. Бу кар өрү өчен бигрәк тә яхшы. Гомумән алганда, хәзер без көнбатыштан килгән җылы циклон йогынтысында. Төньякның салкын җилләре безгә үтеп керә алмый. Шуңа күрә көннәр дә җылы булачак. Менә кайбер елларны килә карга һәм өйә ясый башлый, ясын чистарта. Ул елларны яз иртә киләдер. Менә бу ел каргалар килде, өйгә кунган карга да юк. Мин инде әле тиз генә яз килер дип уйламыйм. Халык синоптигының фикере галимнәрнеке белән туры килми. Көннәр әле тиз генә ныгытып җылытмас ди Рәис Шәкуров. Мартта яуган яңгырлар да шул хакта сөйли. Яңгыр ява икән, март айында аның апреле салкын булырга мөмкин. Апрель салкын була икән, май җылы була. Бу инде авыл хуҗалыгы өчен мин моны начар дип әйтмим. Уңаяклары бик күп моның, уңышлар мул булырга тиеш киләсе елга дип әйтик. Яз кояшы алдакчы була дигән сүзләрне дә онытмаска кирәк. Бу хакта табиблар да искәртә. Җиңел киенеп салкын тидерергә мөмкин. Һава торышы үзгәрешләренә сизгер кешеләр сәламәтлекләренә аеруча игътибарлы булырга тиеш. Куркыныч зонасында йөрәк, кан тамырлары, сулыш органнары авырулары, түбән иммунитеты булган кешеләр бар. Мин нәрсә тәкъдим итәр идем? Һава торышы буенча киенергә, баш киемнәрен онытмаска һәм табиб тәкъдим иткән даруларны эчәргә онытмаска. Яз Казан зоопаркына да килгән Киара һәм Люси исемле арысланнар кояшта иркәләнергә урамга чыга башлаган. Кыш көнне җылы вольерларында үткәрәләр көннәрен. Яз җиткәчтен инде аларны күбрәккә чыгара башлыйлар. Күбрәк урамда йөриләр, кояш нурларын җыялар. Африка хайваннары булгач, аларга җылы бигрәк тә кирәк. Бигрәк тә көтеп алалар. Моннан тыш серваллар да яз җитүгә сөенә. Зоопарктагы аю кышкы йокысыннан 5 мартта ук уянган иде инде. Бу узган еллар белән чагыштырганда бер атнага иртәрәк. Илгиз Шәкуров, Алия Хәйретдинова, Гадел Миндубаев, Роман Фенин, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы.